Шәкірт яки бір очрашу. Ғабдулла Тукай. Урамларда йөргәндә мин кинәт туктадым һәм искәрдем. Күрәм, бер шәкерт мәктәпкә бара. Утырып хәл җыя да тагын ара. Тишек пима, тишек бишмәт илә ул. Буранлы көндә тоткан мәктәпкә юл. Суыкның катылыгы әчесе кискен. Тагын туктый, тагын атлый ул мескен. Гәүдәсенең яртысы ачылган ялтырыйдыр. Үзе туңган һәм дер-дер калтырыйдыр. Җиләнен яба, җилдән качадыр. Күпме япса да җил аны ачадыр. Аны мондый кызганыч хәлдә күреп, үзәгем өзелде, кайгы басты. Ул мескеннең күңеле яралы икәнне белгәч, вөҗдан газапланды, җан ачыды. Күзем текәп аңа шигырь сөйләдем. Шушы юл белән үземнең ихласымны белдердем. Дидем, и җир йөзендәге фәрештә, син бу милләтнең өмите һәрештә. Оялма киемеңнең тишек булуыннан, катаңның каткан һәм кыйшык булуыннан. Очып төш тә син балалык бишегеннән, ябыш аерылма мәктәп ишегеннән. Синең ярлылыгың, синең мактанышың онытма, һәм юк бар уйлар уйлап кайгы йотма. Синең бу барган юлың галимнәр юлы. Бу юл белән барлык олы кеше җитешкән. Бу дөнья бел ярлылык дөньясыдыр. Вакытлы бер хурлык дөньясыдыр. Максаты иксез, чиксез бәхет. Соңы үсү, биеклеккә ирешү. Бу дөньядан язучылар күтәрелгәннәр. Дөньяга нәкъ ай кебек балкыганнар. Килер бер көн, синең дә исмең бөек булыр. Ихтимал исмең алтын белән язылыр. Ата-анагызның шатлыгы сез, ике дөньяда да йөз аклыгы сез. Барлык мөселманнарның уртаклыгы сез. Безнең саф динебезнең паклыгы сез. Гыйлем йозагының ачкычы сез. Прогресс күкләренең баскычы сез. Мәгариф бакчасында очып йөр. Ашау, эчү өчен күңелең борчылмасын. Үзеңне байлардан ярлы дип санама. Тыртыр итеп бәлешләргә йөгермә. Күңелең каралтма, ашап кикермә. Игендәге чикерткәдәй сикермә. Гыйлем белән бәлеш бергә җыелмас. Кымсыз кеше үлгәнче туймас. Серең бирмә, карның ач булуын яшер. Яшәү өчен сараннан ярдәм көтмә. Ачлыктан ул сараннан азык көтмә. Азыгыңны Алладан өмет ит. Кымсызлык түбән, бик түбән сыйфат ул. Шәкертләр ризыгын Тәңре үзе бирер ул.
Бу сүзләргә күңелең тетрәнмәсен. Зинһар, саран алдында түбәнчелек күрсәтмә. Моннан соң аерылып киттем, үкенеч, үкенеч, йөз үкенеч, мең үкенеч. Ул бер якка юл тотты, мин икенче якка, аның ярасына дару куеп киттем. Ул бер якны тоту бән дә икенче як куеп киттем аның вәҗгенә тирьяк. Габдулла Тукай.